Qozанның барлык социаль оешмалары, балалар бакчалары, мәктәпләр, хастаханәләр жылы бирүгә әзер. Бу хакта бүген Qozan мэриясендәге дүшәмбе киңәшмәсендә игълан иттеләр. Торак йортларының 99% җыллык белән тәэмин итүгә әзерләнгән. Мэр Илсур Миршин идарә компанияләренә халык гозурлары буенча эшне вакытында башкарырга кушты, чөнки инде бүгеннән һава торышы кискен үзгәрде. Төнлә температураның +8 градуска кадәр төшүе ихтимал. Моңа бигрәк тә Qozanның Утар бистәсендәге 2 йортта яшәүчеләр кайгыра. Аларны җыллык белән тәэмин итүче завод ябылган, котельныйда хезмәт күрсәтүчеләр эштән азат ителгән. Бу хәлне прокуратура тикшереп, Qozan хакимиятен судка бирә. Мәхкәмә нинди карар чыгара һәм җылыны кайдан көтәргә, Фәрүзә Мәҗитова белеште. Йылы булмаса, кайнар су булмаса. Халим Хамматьяров үзе яшәгән йорт быел ягылмаска мөмкин дип борчыла. Моңарчы ул ЖБИ элеватор-строй заводы котельныйнан җылытылган. 2018-дә оешма ябылса да, котельная эшли, ә быел бөтенләй эшеннән туктый. Май айындан эшчеләр бушаттылар эшчеләрне. Бернинди ремонт, бернинди профилактика үткәрелмәде. Хәзер менә иртәгә уже салкынлар җитә. Без белмибез. Элеватор-строй заводында 25 ел энергетик булып эшли. Узган кышын ул үзе котельный башлыгы була. Бинасы җимерек, түшәме ишелеп, авария килеп чыга. Ремонт кирәк дип каягына язмаган. Исполнительный комитетка да яздык. Монда уже занимался администрация. Приглашали Казэнерго, чакырганнар иде. Ну, бүгенгә кадәр, менә бүгенгә кадәр беркем бернәрсә белми. Янәшәдәге Дорожный урамында урнашкан 26-нчы йортның язмышы да шундый ук билгесез. Котеллар начар дип әйтәләр, но ничек выдержит, не выдержит, мен әйтә алмыйм. Ике йортны җыллык белән тәэмин итүче котельный менә шушы капка артында урнашкан. Ул элеккеге элеватор-строй заводына карый. Котельныйның нинди хәлдә булуын без кирип күрә алмадык, сәбәбе гади, чөнки безнең иҗат төркемен монда кертмәделәр. Бу хәлне Идел буе районы прокуратурасы тикшергән. Июльдә Qozan хакимиятен тиешле шартлар булдыруны таләп итеп судка биргәннәр. Карар чыгарылган. 27 августта суд безнең таләпне яклап карар чыгарды. Әлеге документ суд приставларында кичектергесез үтәлергә тиеш. Йортларның берсенә хезмәт күрсәтүче идарә компаниясендә әлегә мәсьәлә чишелеш тапмаган диләр. Без Qozan хакимиятенә бу мәсьәләне һәр даим әйтеп киләбез. Төгәл җавап юк әле. Бүген мэриядәге киңәшмәдә дә әлеге йортлар турында сүз барды. Проблеманы быелга хәл итәчәкбез. Йортлар җылытылачак дип вәгъдә бирәләр. Әлегә без анда ремонт эшләре алып барабыз. Qozan быелгы сезонда эшләячәк һәм 2 йортны җылытачак. Киләсе елга җылылык чыганагын алыштырачакбыз. Димәк, әлеге 2 йортка җылылык бирү быелга искечә кала. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр.